Җәй көне, көннәрдән бер көнне безгә Казаннан бер төркем галимнәр килеп төштеләр. Һәм алар безнең музейда булдылар, безнең китапханәдә булдылар, безнең татар теле кабинетында булдылар. Һәм шуннан соң без Вәли абыйның авылларда йөреп туплаган фольклор әсәрләрен күрсәткән идек. Алар именно шушының эзләп без килдек диләр. Һәм алар үзләренә бик күп итеп мәгълүматны тупладылар, күчереп алдылар. Әкиятләре, безне кызыксындырган әкиятләр сезнең мәктәптә булган икән дип, бу алтынга тиң хәзинә дип, алар шаккатып күчереп алып киттеләр безнең Вәли абыйның хезмәтләрен. Башлангыч классларда укыган вакытта безнең Вәли абый төзегән матур язу күнегүләрне, менә матур язу күнегүләре белән без яза идек. Ә яңадан әдәбият дәресләрендә ул төзегән китаплардан укып, шулай итеп мәктәптә укып чыктык, татар мәктәбендә. Һәм минем мәктәптә укыган вакытта бер кашанда безнең абый бит моны төзегән кеше дип бер кашан әйткәнем булмады. Вәли абый татар язучылары, шагыйрьләре турында шул кадәр күп диафильмнар эшләде. Берничә шәп кисәктән торалар, алар Такташ, Тукайга, Фатих Кәримгә багышланган сугышта катнашкан язучылар турында аны диафильмнары. Ана бу ягында да бар. Элек бу диафильмнарны фильмоскоп белән әдәбият дәресләрендә файдалану иде. Ә хәзер инде заманчарак ысулларга күчкәч, диафильмнарга игътибар мөгаен беткәндер дә ул. Без 90нчы елларда куллана идек. Менә барсында кулландык. Мен Заһитова Земфира Ильяс кызы. Әлки авылы мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты фәнен укытам. Безнең мәктәпкә 1997 елда шушы авылда туган якташыбыз, галим, мәгърифәтче, танкист, күп дәреслекләр авторы, матур язу дәфтәренең авторы булган Вәли Хаҗиев исеме бирелде. Без шул елдан башлап үзебезнең мәктәбебездә ел саен матур язу конкурсы һәм сәнгатьле сөйләм конкурсы үткәрәбез. Һәм ел саен укучыларны матур язу грамотасы һәм сәнгатьле сөйләү грамотасы белән тәбрик итәбез. Без бүген дә галим, мәгърифәтче якташыбыз Вәли Хаҗи Әхмәт Хаҗи улының 115 еллык юбилеен билгеләп үттек. Минем әни яклап бабамның бер туган энесе Хаҗиев Вәли Хаҗи Әхмәт улы бу Әлки мәктәбе өчен иң кадерле, иң хөрмәтле кешеләрнең берсе булып яшәде. Үзенең олы китапханәсен мәктәпкә бүләк итте һәм үзе исән вакытта премиясын биреп торды. Әле хәзердә аның туган көннәре уңаеннан әдәби кичәләр үткәрәләр, бик матур итеп истәлекне саклыйлар һәм без моңа бик сөенеп яшибез.